малай я бір бандит була бу, я бір бик зуркшы була бу дип әйтеп көләләр, шаярталар инде. Абят әйтә, ой, син ди артист бит дип нидә инде. Берсе пианино алам ди. Бөтен кешенең дә иҗаты үзенә басып килде. Туганнар, күршеләр аптырады инде. Шу бер машиналар акчага пианино алгандар, нәрсә кирәк? Ул җирдә бит пианино уйлап белгән кеше юк инде. Иде Путинянга чакырасылар калдыйна дигәннәре, телефон шалтырайды, мине кирип әйтәләр телефонга, синең малайыгызны ди Мәскәүгә чакыралар ди. Непредсказуемый ракшы. Оннан нәрсә буласын әле белеп тә булмый. Нәрсә чыгасын әле башлый гына бит. Әле башлый гына дип. Илшат Рәхимбай исемле татар егете турында ишеткәнегез бар идеме? Моңа кадәр дә төшергән кинолары белән ил күләм танылырга өлгергән режиссер, продюсер ул. Күптән түгел татар киносы индустриясын яңа проект Микулай исемле этно-триллер белән байыткан кеше. Илшат Рәхимбайның киносы бүгенге көндә Россиянең 109 кинотеатрында прокатта бара. Ә безгә бүген кунакка Илшат Рәхимбайның әтисе Рәфкать абый Рәхимов килде. Исәнмесез, Рәфкать абый? Исәнмесез, Асу. Рәфкать абый, сез үзегез кайсы яктан, үзегез турында да сөйләп китегез әле. Мин үзем Арча районының Мирҗан дигән кичкенә генә авылында туып үстем. Шунда башлангыч мәктәпне шунда укыдым. Аннан 5нче класстан 8нче класска кадәр Носы дигән күрше авылга йөреп укыдык. Аннан 9-ны 10 километрга Шушмабаш дигән авылда укыдык. Шунда үстек, эшләдек. Грузчик мәктәпне бетерәче. Грузчик булып эшләдем. Аннан шоферлыкка укыдым. Аннан армиягә киттем. Армиядә сержант булып хезмәт иттем. Анда машинада, Урал машинасында эшләдем, инде артиллериядә. Шуннан армиядан кайткач Балташ аркылы кайта идем. Кибеткә кердем. Нәрсәдә күчтәнчләр нәрсәләргә димин, шунда кибеттә бер кыз чырады. Мәйтәм, кая нишләп йөрисең? Солдат, нинди планнар белән кайтасың ди. Менә мәйтәм, беренче күргән кызга өйләнәм дип кайтам әле дим. Шуннан менә сине күрдем дим инде. Ник солдатның нинди теләгенә каршы килеп булмас инде ди бу. Әле мин монда Балташ аркылы үтеп кенә кайтасың инде. Шуннан авылга кайттым да, икенче көнне мине Балташка апайлар эшкә чакыралар, шофер кирәк дип инде. Шуннан Балташка килдем дә, шушы кыз белән чыраша башладык. Шуннан бер елдан өйләнештек шуны. Мин андары больницага эшкә кирип. Һәм ул кыз сезнең хәзерге хатыныгыз? Хатыныгыз менә шуннан. Сәрия апа инде. 76 елда өйләнешкән идек. Менә 47 ел булган иде. Шуннан больницага эшкә кирдем дә, шуның гомер буе больницада эшләп чыктым инде. Шуннан Балташта ис алып, шуннан балалар туды. Башта Гөлназ кызыбыз туды, аннан соң Гөлшат кызыбыз туды. Аннан соң 88 елда Илшат улыбыз туды инде. Көтеп алган малай булган инде. Көтеп алдык инде. Бүтән коллегаларыгыз больницада сөенгәннәр, куанганнар инде. Бүтән кеше сөенде, балаларга сөенеш булды инде. Әле ул улы кызың туган көненә туры килде, аның туган көне. Менә сиңа нигә шап кайтып туган көнгә дип, ул ике апайсаны бик кадерләп үстерделәр инде. Анда барыбызга да бик кадерле бала булды кичкенәдән. Кичкенәдән теле ачылды аның. Уже бер яшь ярымнарда, 2 яшьләрдә хәрефләр танып, 3 яшьтә укый башлады инде. Үч төбенә генә йөргән шикелле йөрттеләр инде. Бик сәләтле инде кичкенәдән үк. 3 яшьтән үк Илшат инде укырга өйрәнгән име? Аннан соң тагын инде сәләтләре бар иде. Ул инде кичкенә вакыттан ук сизелә башлаган бит. Укырга өйрәнгәч, әле балалар бакчасында балаларга китаплар укып, әкиятләр укып утырады. Шуннан бер укытучысы аңа курай уйнарга өйрәткән 4 яшендә. Тәрбияче мин. Тәрбияче. Музыка укытучысы булган инде шунда. Шуннан кайтты да курай уйный башлады. Шуннан уйнаган концертларда уйнады да, уйнаганны күреп, музыка мәктәбенә әйттек инде. Шуннан музыка мәктәбендә консерватория битергән курай укытучысы бар иде. Ул тыңлап карады да, ой, мондай балалар ди, меңгә бер генә була бит, әйдә бирегез дип. Анда музыка мәктәбенә 7 яшьтән генә алалар. Моны инде әле 6 яшьтә тулмаган шу вакытта алалар да. Шуннан ул укый яза белгәч инде ноталарны өйрәнергә җайлы булды. Аннан беренче класска кергәч пианино буенча алдылар, анда укый башлады. Без инде аны шулай музыкант була дип хыялландык инде шул вакытлардан. Әле әнисе искә ала бит Сәрия апа, ул урындыкны әйләндереп куеп, табуретка шуның тәпиләрен микрофон итеп җырлап уйный иде дип. Ул вакытта бит
Советтер Союзының таралған вақытта гел депутатлар анда телевизордан шундай талашалар, нитәләр, шундай не вақыт бізге инде олар қарый да шуны депутатлар болып ойнай инде ол инде. Ну ул вакытта бүтән нәрсә бетте, кибетләр дә име, балаларга киемнәр дә юк, ашаулар да юк. Шул апайлар киемнәрне дә киеп йөрде инде шунда. Бик үзе бар кадәрле булды. Без аны бит инде юк дип тормадык. Тырыштык, эшләдек. Малай кеше бит инде ул шуграк та була. Андый тәрбия ягыннан ничек иде соң? Шуклыклары аркасында сезгә кызарырга туры килмәдеме Илшатның? Бер инде күңелле хәлләр булгандыр бәлки. Гел көлеп тора торган бала ул. Кая барса да гел шаяртып, көлеп, бөтен кешенең көлдерәдер инде ул. Күршедәге абыйлар аны сөйләштерәләр инде. Ул аларга шундый кызык сораулар бирә, аптырата торган. Бу малай я бер бандит була бу, я бер бик зур кеше була бу дип әйтеп көләләр, шаярталар инде. Урам буйлап йөри, бөтен кеше керә, ул итеп аптырап тормыйдыр инде. Любой кеше белән сөйләшә, аралашалар инде. Музыкага таланты инде алайса аның 4 яшендә үк ачылган. Сез аны киләчәктә шул музыка юлынан китер дип уйлагансыздыр. Әле шул 2 яшь вакытта уенчык пианино алган иде анда, мондай кичкенә генә нәрсә дип аталар ул. Шунда уже чыгарып киләр, чыгарып нитәде. 4 яшендә шул әйтеп, шул пианинода уйнап, аннан соң корайда уйнап, шул музыка сәләте белгәч инде, аннар китте инде ул. Ул 6 яшендә вакытта конкурсларга йөри башлады инде. Аны менә шул музыка мәктәбендәге укытучысы йөртә башлады инде, талантын күреп. Садикта башка балалар йоклап калалар. Бу инде сине алар йоклыйсы килми бит инде. Музыка мәктәбенә китә. Кайвакта мин меңгереп куям инде музыка мәктәбенә. Кайвакта тәрбиячесе берсе меңгереп куя. Шулай дип тә йөрттеләр, Укытучысы кире сатка китереп куя инде шайтып. Бик талантлы бала булган инде бу укытучылар да, тәрбиячеләр дә шулай йөртерлек булгач. Аның гел юлында шундый укытучылар да яхшы укытучылар килеп торды инде. Пианино укытучысы да бик аны ярышларга 2нче класстан укыганда инде бик күп дипломнары булды инде. Консерваториядә выступать итеп, андагы профессорлар да күреп, аны әйдә спецшколага музыкага бирегез дип әйткәннәр иде. Ну без инде баланы балалыгын бетермик дип анда бирмәдек инде. Спецшколага ул Казанга чакырганнар иде аны. Спецшкола консерватория кашында специальный музыкальный школа бар. Алар әйтәләр инде, монда бит Камчаткалардан берлек килеп укыталар. Бирегез шунда музыка була дип инде. Но безнең анда бирәсе килмәде инде. Тырышайдыгызмы, кем менә бала шул кадәр конкурсларда катнашыр өчен, аны йөртер өчен кемдер йөртергә дә кирәк бит инде. Сез бит әле авылда тормыш алып бара торган әтияни. Әнисе кибет эшләгәч, аның вакыты юк инде. Ул 1 минутка китә алмый инде. Мин больницада булгач, әйтәм дә, мин шунда барасы бар, монда барасы бар. Безнең эш бит инде заказын эшләсән, кайчан эшләсән дә җитешсән була торган инде. Көтеп тора кайсы кеше каякта инде. Аны беләләр инде. Безнең эштәкчеләр дә әйтәм дә китәм, шунда барам әле, малайның илтәсе бар әле, монда илтәсе бар әле, йөрсе бар дип. Олимпиадаларга бик күп йөри башлады инде ул мәктәптә дә, фән олимпиадалары, математика буенча да, татар теле буенча да, бөтен фәннәрдән дә йөрде инде. Аның кайтып кергәне булмады дип әйтерлек, гел шулар. Аннар КВН уйный башладылар. Мәктәптә укганда. Анда КВН командасы алар классын оештырып, ул Татарстанда да беренче урын алып, аның буенча да аннар шу КВН буенча аларны урын алган өчен нигә җибәрделәр Кара диңгезгә, Черноморский флот дигән Черноморск дигән лагерьга җибәреп, анда ял иттереп кайтардылар. Кичкенәдән алайса Илшат өйдә үскән бала түгел диярлек инде, гел йөргән инде ул конкурсларда, гел җиңүләр яулап кайткан, аннан соң менә шул иҗат юлыннан КВНга кирип киткән, олимпиадаларга йөргән. Аннан сәләткә кирип китте инде. 9нчы класста татар теле олимпиадасында беренче урын алгач республикада аны сәләткә чакырдылар. Шуннан сәләткә киткәч, инде ул аннан сәләттән башы чыкмады инде. Сәләт менә бик күп нәрсәгә өйрәтте инде. Менә рәхмәт Җәүдәт Сөләймановка, ул аны менә шул икенче әтисе булды дип әйтергә дә була инде аны. Алар бөтен дөньяны күрсәтеп, Италиягә да бардылар аларны сәләт белән, инегә Канадага бардылар. Кайлардан әле. Аннары Чехословакия бардылар, Австралиягә бардылар. Без бай кешеләр түгел бит инде. Аны шушы сәләт фондынан йөрттеләр инде. Алар анда Австралиядә менә сәләтләр барып, бөтен татарлар белән аралашып, татарлар күрсәтеп, шайтып бик аларны кунак итеп бик яратып йөрттеләр инде. Алар шу сайлап алган балалар бит инде сәләттә.
Нәҗип Җиһановның тормыш иптәше белән дә танышкан бит әле ул Илшат кечкенә вакытта. Конкурсларга килгәндә бер Нәҗип Җиһановның ничәдер еллыгына конкурста ул бик яхшы уйнады да, аны беренче урын алып La Primavera дигән Рөстәм Әбиязовның La Primavera шуның белән уйнарга куштылар инде, беренче урын алган өчен инде. Шундай уйнарга мөмкинлек битләр инде бүләк итеп. Эстрада утырды, пианино теге Әбиязов әйтте, ой, син ди артист бит дип не дәйинде, син артист буларак тугансың диләр инде. Аны бик төшердеп, интервьюлар алып, әле ул кичкенә вакытта, кичкенә вакыт түгел инде, 16 яши, но бик кичкенә буе. Шуннан Нәҗип Җиһанов хатыны күрде дә аны. Нишләп син болай кичкенә ди? Шуннан ник бәйтәм низкорослый дип диагноз куялар дип әйтәм. Шул инде. Үзебездә әллә ни озын түгел дип уйлагансыздыр инде. Хатында кичкенә инде. Юк булар артист түгел дип, ул бер иптәш эндокринологын чакырды да, шунда шырашырга инде үзенең квартирасына, музыка квартирасына. Шуннан ул карап, дитеп, бөтен анализларны алдыртып, нетеп, шуннан үзенең лишний бирә торган бар икән, теге больница буенча түгел, бу гомер буе эндокрин буенча мин шулай итеп күп кешеләрне үстердем буйга дип әйтә инде. Шуннан шуның лишнесен алып, менә шул сразу бер 15-20 сантиметрга үстеп микән, шуннан соң 16 яшендә, 16 яшенә кадәр кыска буйлы булган. Күп кечкенә малай, албетер чиксәгә күп кечкенә ишат йөртәләр инде. Но үзе компенсирует мидри, шитәсе мидри. Комплексовать мидри инде. Аны наоборот, әле теге кечкенә булгач бик бай узырлапма йөртәләр, көйнәрдә кечкенә сөйнәп шундый кызык итеп биридер инде. Һәм менә шушы табиб инде аңа ярдәм итеп, инде ул кисәк үсеп тә киткән име. Әле Нәҗип Җиһановның хатына алаңа әйдә син музыкальный кер, теге музыкальный училищега шалтырата, бу кеше алыгы сразу ди. Аны музыкальный училищега бардык инде без анда мәктәпне битергәч. Бардык, аны тыңлап карадылар да уйнаганын, директор да мин үземә аламын укытырга ди, икенче берсе мин теге нигә духабайга алам ди, берсе пианинога алам ди. Бөтен кешенең дә Илшат үзенә басып килде. Илшат нитте дә инде, общежитие юк дигәндә, безнең теге квартирага түләп торырлык хут юк инде. Шуннан нигә киттек, Мосфакка киттек. Мосфакта тыңлап карадылар да, ул бит мәктәпне 5-кә генә бетергән, медагә бетергән инде. Шул уйнатып карадылар да, без экзамен алдылар инде аны. 3нче курсны бетергәч, миңа шалтырата бу. Әтем менде музыка укытучысы буласым килми икән ди, минем ди кинорежиссер буласым килә ди. Туктагыз, менә хәзер ничә яшеннән, 4 яшеннән музыка белән шөгыльләнә башлаган бала, атлаган сайын диярлек аны бөтен җирдә талантын күрәләр. Һәм ул инде югары уку йортына кереп 3 курс укыганнан соң, әти музыка минем өчен түгел ди. Күпме дипломнар, күпме җиңүләр яуланган бит инде. Һәм ул сезгә шулай дип әйтәме? Аны өчен бу музыка дөньясына тор шикелле тоела башлады бугай. Ул инде режиссер, продюсер, алар бит инде күпкә ни ахватлары зур, ул бөтен ни профессиональ үз эшен алган бит инде. Анда минем дә башы ничек башы җитә икән бу кешенең дип уйлыйм инде. Продюсерлар ниләр, анда күпме меңләгән ниле кешене күз анда торырга, күп меңләгән персонажлар ниләрне анда бит әле һәрберсен эшләргә, уйларга, мәйтәм ничек бу, мәйтәм инде анда укытырга, мәйтәм безнең акча юк синнән. Бер шома син ди, мин үзем керәм анда ди. Бу тегенне нидән пет университет документларын ничек шыпыртып алганда, аттестат бирмәячән да укып бетермичә. Тегенне кертеп бергәндә, моны зачислили бюджетка опять. Шуны аннары мәйтәм тегесен укып бетермисең менә. Менә син кирәк дип әйтсәң ди, укымыйм да ди. Заочная күчтә дә, ансында заочная бетер, икесен бергә укыды инде. Монда заочная укыды, тегесен заочная укыды. Сез бит инде теге авыл тормышында яшәгән гаиләмегез. Авылда түгел инде, Балтач инде ул теге бистә кебек бит инде, зур. Бәрәң эшләп, итеп, бәрәң шигы тапты. Ничек шул кысалардан чыгып китерлек шундый фикерләү сәләтенә ия ул. Бәлки сезнең гаиләдә шулай музыкантлар бардыр, шундый иҗади кешеләр бармы? Нәселегездә? Безнең бабайларны әни әйтәдер инде, бабай бик яхшы курайчы, музыка гармонда уйнаучы, алар инде сугышка да үлгән кешеләр инде. Мен үземдә бернинди ни юк. Мен җыр дәрсендә бөтенләй мине җырлатмакчы булып алып та калалар. Мен җырламыйм, мәктәп кием юк минем. Но үзем әшү пианино ошын бик яратадыр инде, шу пианиноны әле шу балалар укырга кергәч, теге ни укытучы әйтте дә инде, моңа пианино кирәк ди. Ул вакытта пианино бик кыйммәт, безнең 1 ел зарплата хәтле инде. Шуннан
Акчалар җыеп, булган артык әйберләрне сатып шунда бер пианино алдык да, яңаны инде шунда уйный башлады инде ул. Шул беренче класстан иткән тотынды инде. Шуннан туганнар, күршеләр аптырады инде. Шу бер машиналар акчага пианино алганда нәрсә кирәк? Ул җирдә бит пианино уйлап белгән кеше юк инде. Сезнең нинди тәрбия ысуллары Илшатны менә шундый юлга кертеп җибәрде икән? Ул теге махсус эшләндеме? Или ул менә шундый сәләтле теге меңнәргә бер туа торган бала микән ул? Ул махсус эшләнгән эш түгел инде. Без кичкенә вакыттан менә әти кеше белән аралашу да кирәк. Без аны белән балалар бакчасына барганда ул юл буе инаңа сөйләп барып, бөтен нәрсәне аңлатып, кичкенә 2 яшьтә шайтып йөридек. Барганда, кайтканда, кайда ни вакыт була эшләгәндә, бакча эше бутыйбызмы, урманда җиләк җыябызмы, шул дөнья хәлләре турында гел сөйләшәдер инде. Ул җиләк җыярга бик яратадыр. Без кайын җиләк җыядыр әле. Ул иң күп җыядыр, ул бармаклар белән итеп тора инде. Музыкаль бармаклар име? Эш бала белән китәбез дә һәрберсе шайтып җыядыр инде. 5нче сыйныфта укыганда әти алган камера белән сәерләнеп йөри идем. Кешеләрнең тырнакларын, борын тишекләрен төшереп, төрле сәер ракурслар эзли идем. Хәзер аңладым, ул режиссерлык эзләнүе булган инде дип җавап бирә. Димәк, ул кем булырга хыяллана иде ул? Үзегез хәтерлисезме? Без кичкенә вакытта ул тугач инде бу бик кадерле бала бит инде. Кичкенә вакытларын туганнан беренче көн больницага кайтканнан шулай карточка төшерә башлады. Шул фотоаппарат алып Илшат белән бергә карточкалар ясап утырадыр инде без. Ул шул кызгадыр инде караңгыда карточка теге суга тыгасың, ниләр килеп чыга бит инде. Аннан дәүрәгә үскәч инде фотоаппаратлар алып, аннан бу шунда төшергә әвәсләнде инде. Biz инде ишектер бу нирәк икенче төрәк була, моны бөтен конкурслар нирәк катнаша бит инде. Карточка төшерик, дитик дип, шул видеокамера шуңа алдык инде. Ул шуның белән төшереп йөри башлады инде. Аны режиссер дигән кеше булырга может дип башыма да килмиде инде. Беренче киноларын төшерә башлый. Ничек булды? Сез хәтерлисезме әле беренче киноларын төшергән вакытлар? Әле беренче киносын ул Сәләттә җисем дигән bir ni buldan kino proyekti indi şunda. Onlar şunda çıra başladılar indi. Ödeni şey indi. Onlar bu Pet Üniversitede okuyanda onlar için klipler yasap berdi indi olanda. Şuna şey yapmışlar, stipendiyalar verdiler әле. No şundan gittiğinde bunda oyunda bulgan inanın nəsədir. Менә аннан соң инде Илшатның беренче зуррак тәҗрибәләре дип әйтик инде киноларында, хәтта сез үзегез дә төшкәнсез, име? Представь, күз алдыңа китер дигән кино турында сөйләп киттегез әле. Представь, әле Гастарбайтер төшерде әле. Гастарбайтер. Гастарбай дипломный кино иде ул. Шул дипломный киноны Мөселман кино фестивалендә күрсәттеләр дә, анда без дә килдек, анда чакырганнар инде. И шунда шул кино биткән вакытта бу ахырга шундай ниләр ясап куйган, анда теге Yazgılını, bizim bulaşak kilinni indi şu resimlerin yasağında, şeşetler yasagan. O zalda kina bütüge yazgılını çakırdı da ben sana təqdim yasım deyip, tizlenip, şeşekler verip təqdim yasadığım yana kevgaşıq deyip indi. Bu vaxtda indi yazgıl bilen ışıraşı verirler idi. Hem şu kino festivalda olana təqdim yasadı. Şundan Şeymiyev gelişekte koyanlar. Biz şiddetlere turadır ya, şunlar Şemiyeh bulanı kuşaklap aldı da iksin. O yana turmuş başlısın deyip, o kinasını qarağandır mı, yoktur mu? Bilmiyor deyinde, onlara yaxşı tilekler tilep. Xeyir fatihasını verdi. İyi, xeyir fatihasını verip, Putin yanında da çakırdılar anlasın. Bir iştesi yaşa bu taradır, meytem bana, Malay Şemiyeh yanında çakırdılar, şunda barıp kayttı, olimpiyatlara barıp kayttı, günden bunda barıp. Putin yanına çakırasları kaldı, degenleri, telefonu şaltıraydı, beni kirip eytiler telefona. Senin malayığında değil, Moskova çakıralar değil, Kreml'ga deyip eytiler indi. Dokumentlarını getirip kirdim de işte, eytem, Putin'e çakıralar dedim. Şundan tizgine halatında salıp taşladım da, tizgine dokumentini getirgediler indi. Afirmiterge dokumentlar deyip, tizgine igaş yaptım da, tizgine әлі уақытта машина бile вакытын ayırgan deyip oynamıyor. Bir maşina tapıp, tizgine ministersam dokumentlарын getirip, şunandalarını 4 balalarını alıp gittiler Moskva'ya. Şu 4 bala anda Rusya boyunca aldığın balaları jıyılgan indi. Onların otna bu yanda Kreml'de konak etip, sıylap, Звездный городокlarga barıp, Большой teatrlarga görüp, bütün nelerini ko'rsatib, muzeylerini bek болып qaytdı indi, bölüm болып qaytdı indi ol. Şirattағы кино қайсы болды? Siz қайсында түштігіз? Siz өзіңіз де кинода түшкенсіз бит әле? Представь деген киноны
төшергә дип уйладым. Безнең белән сөйләшеп утырганлыйдыр инде. Безнең белән күп сөйләшәбез. Монча кергәндә дә сәгатьләр буе сөйләшеп утырабыз. Дөнья турында, философиялар турында, тормыш турында, кешелек турында да башка сөйләшәк кеше юк ши, бу аңлый торган сөйләшәләр кеше шул. Шуна икәне теге бер шул поплар, муллар турында ничек сөйләшеп киттек дә, диннәр буенча безнең бит инде районда да теге төрле диндә кешеләр инде. Безнең Арча районында шулай бер кеше поп булып та, мулла булып та йөргән, шулай бер кеше турында бер ничектер ишеткән бар. Әйтәм, шундый ни булган. Әйдә кара, бу кызык сценарий ди, шулай дитә. Төште дә әле теге ни булып, звонар, нәрсә булып шунда. Анда үзебезнең туганнар төште инде бөтенесе. Машиналарын үзебез табып, артистларны ашатып, эшертеп, гына итеп, шайтып, йоклатып, шайтып. Уртак көч белән. Уртак көч белән. Чыгып чыктыгыз. И шуннан соң представкинасына әле монда премия бирделәр әле. Күңеле булды инде, теге үзенең көч белән төшергән бит инде. Мөхәммәд Шин тапшырды инде аны. Шуннан китте инде, һаман төшерә инде аны. Рәфкать абый, 2021 елда Илшат үзенең әлегә үзенең карьерасында иң зур, иң масштаблы проектына тотына, Микулай киносына. Менә аны башлаган вакытларны искә алыгыз әле. Ул вакытларны бит инде ул сайлаганда да, аның сценарийын укыганда да сезнең белән киңәшләштеме? Сез вакытларны беләсездер бит инде. Сценарийын Мансур җибәргәндә инде, Илшат аны миңа җибәрде инде. Шуннан укып чыктым. Ой, мәйтәм, бу бик сложный кино була бит инде. Мана мәйтәм төшергә, мана бит спектакль уйнауда ни, мана хәтле курчаклар, ниләр ясарак шуны хәтле. Мана мәйтәм, син кишитә торган фәлсәфәле, аны бит тиз генә аңлап та булмый. Аны фәлсәфәсен аңлыйм мин үзем. Но төшерүе бик катлаулы. Катлаулы, мен сразу күренә бит инде анда. Сценарий укганда аны хәтле ничек төшереп бетерә кирәк инде. Бит әле син акча бирәм дигән кеше юк инде. Микулай Сухаруковлар чакырдылар инде. Артистлар алар бит һәр көннәре ни. Ул Сухаруковның риза булуы үзе бер могҗиза булгандыр. Сез аңа ышандыгызмы? Ул бит нинди дәрәҗәле, федераль дәрәҗәдәге артист. Безнең белгән таныш артист бит инде. Ничек килде икән, без аны аптырадык инде. Ничек шандай икән ул. Аны ышандыра белү сәләте, аны гипнозда юк микән дип әйтәдер инде. Ул аны кеше гипнозда гадәте бар ахыры. Бөтен нәрсә ышандыра ул кешене. Ну, шуннан килделәр, төшерделәр хәзер. Ну, бер тиен юк хәзер име. Хәзер ашатырга юк, әле әтим акча җибәрә алмассым икән дип, теге ашатырга итәргә яры 100 мең җибәреп тордым. Инде ни обещать кешеләр юк, анда авылда булышканнар инде, шул авыл советлары диләре гостиницага урнаштырып, шуннан төшереп бетергәч, нигә артистка түләргә акча юк хәзер. Бу инде татарлар мине алдады дип бик борчылып кайтып киткән инде. Ник бер җирдән юк инде. Шуннан язгыла әйткәндә инде, әйдә туганнарга әйт. Шуннан ни шәбәйт мисең аны дип әйткәндә инде. Шуннан без бөтен туганнар белән җыелышып әйтеп, яра үзе тырыша инде, күңеле сөрелдер. Булмый инде кешенең, булмый инде дип әйтеп булмый. Яра була син дип әйтәсең инде. Ну, аны ишаткана җиңеп чыга ала торган эш икән дип уйлады. Башка кеше күптән кул селтәри инде дип әйтте инде. Илшат хәзер бер шәһәрдән бер шәһәргә йөреп, менә шушы фильмның презентацияларын үткәреп йөри инде. Гомумән ул авылга еш кайтамы? Кайбер интервьюларында әйтә, мин авылга кайтып, урманга чыгып, менә шулай аулакта ял итсәм берничә көн миңа шул җитә дип әйтә. Авылны ярата инде ул вакыты булса кайтырга тырыша инде. Ну, ай сайын кайтмыйча калмыйлар алар. Без дә аныклар сагынып торабыз бит инде. Аның шул кыш көне дә су кыйна торганда без аны баштап куркадыр иде. Ниме бу Зәңгәр күлдә дә кыйна инде, Кара күлдә кайтып кыш көне дә бәке дә шунда су кыйнап китә. Бер кайчан да теге суык вакытны ниме Кара күл дигән бер бик матур җир бар безнең Балташта. Без анда кичкенәдән шунда су кыйнап үскән кеше бит инде ул. Ул табигатьтә үскән кеше инде, гел урманнарда чыгып иридерегә инде. Шуңа мин монда кеше алам дип әйтә инде ул. Без аңа әйтәм, монда ял дип әйтеп торабыз инде. Рәфкать абый, сезнең Илшат өчен иң нык борчылган вакытыгыз кайчан булды? Безнең алай үзе юл ярып торган кеше, теге үз юлын таба дип, без аңа алай борчылмыйдык. Бер елны 13нче елны әле бу язгыл белән йөргән генә вакытларында булар велосипед белән нигә Финляндиягә барабыз дип хыялландылар. Булар җиңрәккә хәтле поезд белән сәпитләрне баралар да, аннан Финляндиягә, Швециягә сәпит белән чыгып, шуннан тагын сәпит белән кайтып, ничә 100 километрлар җиргә барып, шайтып кайтасы. Шуннан
Мәйтем, şu kişi balası nişi gitip ap gitti deyip, bu iseni ap kaytarlar mı iken deyip, şunduk atı bir şaldık indi anda. En iyisini de etmegenler el o kadından değil mi? Şundan, anda işat özü yığılıp, bütün burunlar kanap, bana şoşlar teşilip, sepitten yığılıp indi, Finlandiyasında mı, Şvitsiyasında mı şunda. Teki gittiler mi? Teki vardılar, alar tağın alıbalar iş yigiti, bizim yaz geli indi. Şundan barıp kaytkaş, meytem, oğlum, meytem, senin bilen şu şimdi yola çıkıp, senin bilen şu aytıp yürüp kaytkaş, bu kızını bir kaşana taşamam, meytem, bunday kız başka bir kaşana tabam, meytem, bu en vernik kişi bulayın. Rafkat abi, İlşat bilen en nık gururlangan vaqtınız koyşan buldu? Kinoda, sanatda, nesede, bizge şu ınıklar tuğul, en zor bakit bizim için şu balalar, şu bakit deyip, kabul iter kereginde. En zor baylık balalar bitindi. Onu bir nege dağıştırıp olmayı, bir ne baylıkka dağıştırıp olmayındı. İlşat mene özünçelikli ijadi obraz dayri. Onu indi soru közlüğü boyunca da tanıylar mene tışkı kıyafeti ayılıp tıra bideydi. Siz mene onun bu imidjina nişik qarısız? Niklansa şu kelişe ilmen yaşayıkta yetermir. Şun şekilde bizge indi ol. Koy vaqta anisine aytып koya, tük şu kiyimlerim bilen şunda televizyonga çıkkansan indi deyip, mena normal şekilde indi, isimiz gitmeybiz ha. Siz hazır iş balağız var, hem alardan indi jidi, onuk terbiyelep stresi barısına da buluşasız, değil mi? İlşatның da kızları Saadet bilen Cennet. Onlar da sizge qaytalar mı, onların terbiyeleşirge yardım etesiz mi? Onlar qaytqanını bizim Baltaştағы ınıqlar kütüp turalar indi. Qaytabız degan sizge jiyılalar indi, barысы birge jiyisi, birge jiyılıp, onlar indi konsertlar koyalar indi bizge. Her birisi jırlaylar da, şiğir da söyler. Anın şeşik Saadet'e de indi, Tukay şiğirlerin yattan söyleyindi. Cennet'te de jırlaylar. Bizim birinci klastағы kız Bik Mato jırlap, indi Respublika boyunca Baltaştағы ikinci kızın balası. Onda konkurslarda jingdi, nişe konkurslarda jingdi indi. Yani 4. klastағы malay nişe konkursa katnaştı, müzik boyunca, ansada pianino boyunca, koray boyunca, saksofon boyunca indi. Onda şu kelip, bizim kişkine karayda meş kelip yataldı. Sizden qoraşqa İlşatның küçlü yoqları qaysilarini aytariz? Mene onun şunday yağı küçlü deyip, qaysi yağını ayta alasız? Ул үз сүзен әйтә ала торган, күрәпмичә, төрле нинди ишектән керәсе булса керә, ишектән кермәсә тәрәзәдән керә ала ул. Мәскәүдә бит мәшһүр кино артына күп генә йөрде ул, Мәскәү белән Казан арасында. Аны бит аны хәлләрне күз алдына китереп булмый, ни хәтле иткәннәр. Кеше ихтиярлы, үзен эшли торган, максатчан, бер максат куя икән, шул максатка ирешкәнче туктамый инде. Onları balalarını yaratıyor, ben onsun bir şatam indi. Balalarını isterim biz, özümüz de balalarını yaratkaş. Haman razivasa eteyinde, mene, haman okuyul, haman öz üstünde yaşayında, küteri üstünde bilimlerin, ilerin. Özümüzge yaşayında, başka şap bitken kişiler vardır, şap bitmeyen kişiler vardır indi. Rafkat abi, siz kileşekte әлі İlşatны ничек күз алдына китерәсез? Ул менә әле шундый булыр, шунда барып җитер әле ул дип уйлыйсызмы? Ул теге русча әйткәндә непредсказуемый ракшы. Аннан нәрсә буласын әле белеп тә булмый. Нәрсә чыгасын әле башлый гына бит. Әле башлый гына әле. Теге таза сау булсын, авыртмасын инде, балалар исән сау булсын. Тормышта әле карьера гына түгел, семьяң, балаларың, үзеңдә русча сүзләр куша башлаган инде. Иң мөһиме гаилә. Иң мөһиме тазалык. Ул теге байлыклар, ниләр, аны икенче пландарак булырга тиеш инде. Кеше эшләгәч, аның җитәргә тиеш инде. Бер нәрсәсе дә эшләп торган кешенең ялкынлыгына җитми ул. Шу Кирпиякларына, Мариякларына барып, анда кино төшергәндә карый бу инде. Менә татарлар яшәгән җирдә тырышалар, итәр, теге җимергә улар, теге бу Миколай киносында шундый җимерек нәрсәләр төшергәнсе дип әйтәр, без оннан да кытышкы җимерекләрне күреп кайттык, аны ул якларда бар. Үзегез дә шул якларда беләсез бит инде. Баран диалда. Ташландык җирләр күпме бит инде. Менә аның проблемалары менә шул, шуны проблеманы күтәрү буенча эшләнгән инде. Шуны чистанырга, нәрсә җитми безгә, нәрсә дөрес түгел дип кеше әз булса уйланырга тиеш дип инде. Без бик шат инде, шундай башлары җитеп, шундый нәрсә эшли алгач.
Яра Рәфкать абый, рәхмәт сезгә бик зур. Безгә Илшат турында шундый кызыклы әйберләр сөйләгәнегез өчен. Киләчәктә дә менә аның гаиләсе өчен дә, эшендәге уңышларына да сөенеп яшәргә язсын сезгә. Рәхмәт чакырганыгыз өчен. Әле менә Казанны күреп кайттык. Әле эш белән, бала-чагалар белән Казанга да килергә дә бик вакыт булмый. Шул кинофестивальләргә тегәсенә мосынга йөреп торабыз инде. Рәхмәт. Рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз.